Ишмурат Хайбуллин үзе менән таныштырып китһен дигән һорау биргәннәр. Миңа 44 яшь, улыма 16, кызыма 12 яшь. Үзем ислам дине белемен Египетта Әл-Азһар университетында алдым. 8 ел буе 95 елдан 2004 елга тиклем факультет тәрбия, безнеңсә педагогический гарәп теле бүлеме. Әл-Азһарда бетергәндән һуң 5-6 ел имам булып эшләнем Өфө калаһында. Гарәп теле һәм ислам дине буенча бернисә китап авторымын. Әлеге вакытта ислам дин белемдәрен магистратурала алуды дәвам итәм. Белемде бирергә генә түгел, белемде үзем дә алырга тырышам, чөнки без гомер буе укыйбыз. Кемдер өчен без укытучы икән, кемдеңдер алдында без барыбер шул укучы булып торып калабыз. Әлегә мана шулайрак. Һорауҙарға яуаптарҙы булай нитеклем беләм, белемем күпмегә етә, шунса бирергә тырышам. Ниндәйҙер һорауҙарға әгәр яуапты белмәйем икән, үземдән күберәк белгән кешеләрдән һорайым. Мана шулай кыҫҡаса.